Şaları da şeşek otas, şaları da şeşek otas, şaları da şeşek otas. Sinudur hani birine gel, birine gel, birine gel. Sonra durma birine gel, birine gel, birine gel. Sonra durma birine gel. Dostlar selam, men stilist G'oliya Safina. Ham biz sizning bilan bugun Big Motorning yangi chiqarilishini boshlab jiberamiz. Big Motor ul yosh o'smirlarning kundalik kiyimlarida Tatar kodini populyarlashtirish maqsadidan turmushga oshiriladi. Biz o'zimizning unikal giroylarimiz o'sha Tatar DNK'sini taqdim etamiz. Bugungi chiqarilish bizning shunday motor Tatar deb atalgan restoranda tushirilacak. Bizning bugungi chiqarilish giroyi Oydan. Ul big tupli ham xarizmali yigit. Aydagiz onun bilan yaqinroq tanışabız. Aydan. İsenmi Aydan? Sizlarga selam. Benim ismim Aydan. Hem mena 12 yaş. Benim yıldızlığım Arslan. Men basketbol oynarга yaratam hem programmalaştırуу bilen kızıksınam. Boş vakitim bulganda men YouTube karayım. Benim kumirlerim әтием hem babayım. Muzikaga kelgende men zaman şaşit il başqaruvchilарын üstün көрем. Россия başqaruvchilari arasında men so'yni тыңларга яратам. Biz fikir hem qarash eregi bilen o'xshash deb sanayım. Tatar җырчыларыннан миңа Илгиз Шәйхрезиев белән Зәринә ошый. Холкым буенча мин актив, аралашучан. Минемчә, тормыштагы иң матур нәрсә ул сәяхәт. Мин үз бизнесым турында хыялланам һәм һәр көнне яңа мөмкинлек буларак кабул итәм. Мин киюнедә оверсайзны үстен күрәм. Tatar Kafe Müzeyi үз кунакларына татар халык ашларын тәмләп карау гына түгел, татар мәдәнияте, яшәү рәвеше һәм гореф-гадәтләре белән танышу өчен уникаль мөмкинлек бирә. Ресторанда традицион татар ашларыннан алып бүгенге көндәге популяр ризыкларга кадәр бар. Татарлар тормышының чагылышын һәр детальдә күрергә мөмкин. Кулдан ясалган балчык чүлмәкләрендә, татар башкаручылары язмаларын яңгыраткан граммофонда һәм татар йортында булган сондыкта. Һәм әлбәттә, монда кунаклар яраткан бабайны кочакларга була. Ялкын промокодын кулланып, безнең тамашачылар бөтен менюга 10% ташлама ала. Безнең беренче образыбыз әзер. Бу образның нигезендә безнең тонык яшел төстәге шалбар, базовый ак поло футболкасы һәм жилет торан. Шулай ук без бу образны брош белән тулландырып җибәрдек. Әмма бу образның иң мөһим үзенчәлеге булып, ул яшел төстәге милли бизәкләр белән бизәлгән докер торан. Докер хәзер яшь үсмерләр арасында бик тә популяр. Ә менә шундый бизәкле докер ул Түбәтәйнең заманча варианты кебек. Айдан, син бу образны дусларың белән күрешергә, театрларга йөрергә һәм көндәлек тормышта да куллана аласың. Дуслар, Айданның икенче образы ул безнең шундый базовый яшь үсмерләр образы булып килеп чыкты. Бу образда Айданга бик тә уңайлы, чөнки хәзер безнең яшь үсмерләр менә шундый образда көн саен йөриләр. Монда безнең базовый джинсы шалбар, ак футболка, анда шундый интересный, бик тә кызыклы принт төшерелгән һәм объемный бомбер. Шулай ук без бу образны яшел төстәге баш кием белән бизәп тә җибәрдек. Әмма бу образның әле үзенчәлеге булып, ул өч почмак тора. Татарлар безнең өч почмакларны бик тә ярата. Айдан, әйдә күрсәт дигәле. Менә монда безнең шундый кызыклы элемент. Бу элементны сез каешка куярга мөмкин, сез шулай ук сумкага брелок буларак куллана аласыз. Айдан үшінші образны киген арада мен сезгә көзге кышкы трендлар турында бір-ике сүз әйтеп китәм. Нәрсә әйтәсе килә? Якты төсләрдән курыкмагыз, якты күзгә бәрелеп тора торган төсләр хәзер безнең трендта. Сез аларны көндәлек тормышыгызда базовый образлар белән тулландырып, матур, стильный образлар ясап киергә мөмкинсез.
Бу инде безнең соңгы образыбыз. Бу образның төп нигезе булып, ул безнең ачык күзгә бәрелеп тора торган бомбер тора. Хәзер бомберлар безнең в тренде. Шулай ук бу образга без базовый ак күлмәк, үстеннән бик тәгән матур базовый свитшот кигездек һәм игътибар итеп карагыз әле безнең джинсы шалбарына. Ул шундый киң һәм яшь үсмерләрнең яраткан шалбары булып тора. Шулай ук бу образга сез тупас кара ботинка киергә мөмкинсез яки менә безнең чиракта ул киеде, ак кара төсләр белән ясалган киеде. Шулай ук монда безнең баш киеме һәм бу образның үзенчәлеге булып шулай ук татар бизәге аксессуары менә шундый брош тора. Сез брошларны бүтән базовый образларда кулланырга мөмкинсез. Айдан, әйт әле, сиңа кайсы образ күбрәк ошады? Миңа бүтән образлар ошадылар. Син кайсы образны үзеңә алыр идең? 5-нче образны. Мин шулай дип уйлаган идем инде, чөнки яшь үсмерләр кара төсләргә күбрәк өстенлек бирә. Безнең чыгарылыш ахырына якынлашты. Сезгә ошагандыр дип ышанып калабыз. Исегезгә төшерәбез. Безнең татар ресторанына 10%лык ташлама бар. Сезгә ялкын сүзен әйтергә туры киләчәк. Әйдәгез әле, татар мәдәниятенә, аш-су дөньясына рәхим итик.